Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Менә без татар кешеләре, мөселманнар, Аллаһы Тәгаләгә ышанучы кешеләр дибез үзебезне. Шул ук вакытта кешедән әгәр дә сорасаң, нишләп соң син гыйбадәт кылмыйсың дисәң, алар нәрсә ди? Без үзебезчә кылабыз ди. Әле мәсәлән үз әтиәниеңне дә чакырасың икән дингә. Әйдә, әни, намаз укы әле дисәң, ул әйтә, мин үземчә укыйм инде ди. Менә мин кич белән утырам ди, bütün fikirlerimni toplayayım ди, элекеге язмаларымны тартып чыгарам ди, шуннан укым, кыштырып утырам инде мин ди. Я булмаса, берсе әйтә, менә мин урамга чыгып, күккә карап, Аллаһы Тәгалә белән элемтәгә керәм, менә шул минем өчен гыйбадәт ди. Берсе әйтә, мин атна сайын мәчеткә кереп садака биреп чыгам, менә бу гыйбадәт минем өчен ди. Берсе әйтә, минем иң мөһиме күңелем чиста булсын ди. Менә шул ди гыйбадәт ди. Muhterem kardeşler, çınnan da Allah'ı Teala'ya eğer ışanabız iken, demek şu ışanu artında nindidir amel dururga tiyiş. Şulay tugul mu? Mesela eğer de biz birer nindi işe kirabız iken, işe kirdik, yazdık gariza, falan kişi isimine, şunday mine işe alığız, şunday hizmet hakkı bilen. Yarar, alabız dediler, kol koydular. Şul vakitte biz bulay deyiz. Bizne işe algan kişiге, falan iş. Siz şuşu uyuşmanın жетекçisi, siz zor kişi, eybet kişi. Min sizni yaratam. Min bütün canım tenim bilen sizge oңыш dileyim. Ama edegis min bu işe kilip yermem indi. Siz minga kartışkaga gına akçаны көчереп barıgız. Сиңа bu жетекçi нәрсе ди? Тинтек акчысы bu кişi ди. Шундук гаризаңны ала да yırtıp ташлый. Менә Аллаға ышанам деген сүз, ягъни мин мөселман булдым деген сүз, ул да бит үзенең шушы астында ниндидер гамәлне күздә тотырга тиеш. Син Аллаға әйтәсең: "Я Аллам, мин сиңа буйсынам, мин сиңа ышанам, син чыннан да бөтенесен барлыкка китергән, синнән дә бигрәк зат юк." Башны катырма инде. Әйдә, мин теге син әйткән әйберләрне эшләп тормыйм инде. Ул 5 вакыт намазлар, ул елына бер уразалар, ниндидер садакалар бирү, закатлар бирү, бик мәҗбүри дип санамыйм мин аны дип. Без менә шулай Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез түгел микән? Нишләп без Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга һәм нишләп ул кушканча гыйбадәт кылырга тиеш? Уйлап карыйк әле, мөхтәрәм кардәшләр. Чыннан да бит Аллаһ Тәгалә безне барлыкка китергәч, без инде аңа ышангач, аны таныгач, аны яратабыз бит. Хәтта без бит анан куркып кына яшәмибез, аны чыннан да яратып яшибез. Диннең нигезе Аллаһ Тәгаләне ярату, курку түгел. Димәк, яраткан кешеңгә яки яраткан затыңа ышаган әйберне эшләргә кирәк түгел микән соң? Үзеңгә ышаган түгел, кемне яратасың, шуңа ышаган әйберне эшләргә кирәк түгел микән? Мәсәлән, үзебезнең иребезгә, я булмаса хатыныбызга без ниндидер яхшылык эшләргә тырышсак, без бит аңа кирәк булган бүләкне алырга тырышабыз. Я булмаса аңа охшаган яки аңа ошаган әйберне эшләргә тырышабыз. Мәсәлән, театрга барсак, кинога барсак, без бит үзебез теләгәнгә түгел, яраткан кеше безгә нәрсә ошый, шуңа барырга тырышабыз. Шулай түгелмени? Әлбәттә шулай. Әтиәни безне яратабыз икән, аларга кирәк булган, алар бездән сораган, аларга ошаган эшләрне эшләргә тырышмыйбызмы соң? Шулай бит, шулай. Соң нишләп соң Аллаһы Тәгаләгә алайсаң, без кирәк булмаган, ул сорамаган мөнәсәбәтне күрсәтәбез. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Мин сорыйм сездән 5 вакыт намаз" ди. Без әйтәбез: "Сиңа намаз кирәкми, сиңа кирәк менә минем чыгып йолдызларга карау." Аллаһы Тәгалә әйтә: "Мин сездән сорыйм ураза" ди. Без әйтәбез: "Сиңа ураза кирәкми, сиңа кирәк разгрузочный көннәр. Менә мин ашыйм да, якшәмбе көнне минем разгрузочный көнем. Җитмәгән булмаса, алтынасына бер диета тотып алам. Шул ураза бит инде ул." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бирегез садака" ди. Үзегезнең малыгыздан 40тан бер өлешен ди. Без әйтәбез: "Кирәкми, менә мин
Ел буе каядыр ятимнәр йортына бирәм, санап тормыйм инде мин аны. Менә монда бирдем, тегендә бирдем, ниндидер фондларга ярдәм иттем. Я булмаса, авылга кайтардым әле менә бер капчык кием. Шулай бит инде ул садака. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә каршында без ул сорамаган әйберне эшләгән булып чыгабыз. Ә бит гыйбадәт. Я булмаса, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәү, аны яратсак, ул кушканча булырга тиеш. Ул сораганча булырга тиеш. Үзебезчә түгел. Менә шуңа күрә дә нишләп Аллаһ Тәгалә безне нәкъ менә үзе теләгәнчә мәҗбүр итәсең, нишләп ул бездән шушы әйберләрне сорыйсың дип, әгәр дә без сорансак үзебездән, җавабыбыз шулай була. Без Аллаһ Тәгаләне яратабыз һәм шуңа күрә ул сораган, аңа ошаган әйберләрне эшләргә тырышабыз, үзебезгә ошаганны түгел. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Дуслар, динебез турында тагын да кызыклы мәгълүматлар беләсегез килсә, безнең каналга язылырга онытмагыз. Дусларыгыз белән дә бүлешегез. Шулай ук безнең каналда әлеге чыгарылышның урысча вариантын да карарга мөмкин. Үзегез җавап таба алмаган сорауларыгызны әлеге видео астына языгыз. Тәкъдимнәрегезне бирегез. Бергә фикерләр алышыйк.